бик татар драматургы Туфан Миннуллинның 90 еллыгын үткәреп үтәбез. Без Туфан абыйга татар театрда, гомумән без бөтенебез драматургларда бик бурычлы. Һәм әлбәттә бу көннәрдә Туфан абыйның әсәрләрен тагын бер кат башына барлап чыгасың, тагын бер кат искә төшерәсең, ни дәрәҗәдә аның әсәрләре әйбәт булган. Менә шул вакытта мин искә төште Туфан абыйның шактый сирәгрәк куелган әсәре ул Сөяркә. Сөяркә пьесасы 96 елда ялгышмасам ул безнең театрда куелган булган. Шуннан бирле театрда яңадан куелмаган. Һәм минем башыма килде безнең артистлар. Ул артистлар аны башкарып чыгарга безнең труппада бүгенге көндә бик уста артистлар бар. Шуңа күрә бу спектакльне куярга булдым. Монда бик әйбәт рольләр. Бу артистлар өчен бик әйбәт материал. Һәм шулай ук бу безнең традицион башкару рәвешенә кайтырга була монда. Монда ниндидер мелодраматизм, бу переживание мәктәбендә уйнарга кирәк дип саныйм мин үзем бу әсәрне. Һәм ул бик тормыш тәҗрибәсе сорый, бик зур артистлык осталыгы сорый. Һәм безнең менә җыелган команда моны әйбәт кенә башкарып чыга дип саныйм мин үзем. Менә һәр прогоннар бара, тиздән премьера ала теләсә. Туфан абыйыбызга дуа булып барып җитсен бу спектакль. Һәм инде тамашачыларыбызга да ниндидер бер үзенчә яңалык түгел, бу киресенчә ниндидер ностальгия дип әйтимме, Туфан абый исән вакытлар, Марсель абый исән вакытлар исләренә төшеп яратып карарлар дип өметләнәбез. Шулай ук менә бу беренче мәртәбә мин үзем менә бу шәрик залында эшлим. Әле без монда бер генә спектакль чыгарган идек, хәзер менә икенче спектакльне театрыбыз чыгара. Һәм бу залның үзенең ниндидер тылсымы бар. Бу зал түгәрәк зал, мондый заллар беркая юк. Бу бездә генә. Һәм менә бу түгәрәк кебек дөньяда, түгәрәк залда шул бар бер ир һәм бар бер хатын-кыз. Һәм аларны дөньяның бүтән проблемалары берсе дә борчымый. Алар бер-берсен яраталар, ләкин бергә була алмыйлар. Менә шул проблема аларны шул бик зур планетада, ләкин аларның ул проблемалары шул планетадан да зуррак. Менә шул турыда бу спектакль. Чакырып калабыз. 17-се, 18-се, 19-се премьера ала теләсә. Безнең премьерабызга берничә көн калып бара. Әлеге вакытта премьерага бик нык әзерләнәбез. Әлбәттә дулкынланабыз. Чөнки бу безнең өчен гади генә премьера түгел. Бу спектакль инде Камал сәхнәсендә бер тапкыр уйналды. Шуңа күрә дә безнең өчен бу кадерле һәм дә дулкынландыргыч премьера. Сезне барыгызны да безнең яңа бинабызда, яңа түгәрәк сәхнәбездә көтеп калабыз. Рәхим итегез. Безнең көнчыгыш залда Алла берсәмә Туфан Миннуллинның туган көненә багышлап Сөяркә дигән спектаклебез чыга. Ул нәрсәсе белән кызыклы. Төп рольдә безнең Искәндәр Хәйруллинның әтисе белән әнисе уйнаган иде. Элеккеге спектакльдә. Хәзер инде менә Искәндәр Хәйруллин уйный. Дөресен әйткәндә, бу ике спектакльне чагыштырып булмый. Ник дисәң, хәзер инде бөтенләй башка алымнар, аннары безнең көнчыгыш залының бөтенләй башка формасы дип әйтимме инде. Ул түгәрәк сәхнә, әйләнә торган сәхнә. Һәм миңа калса, олы буынга чагыштырырга да урын булыр. Яңа буын үзенә бер яңа спектакль карар. Һәр кеше бу спектакльдән үзенә бер ниндидер гыйбрәт, мәгънә алып китәр дип өметләнәбез.